12 октябрь көнне туган якташларыбызны котлап, тапшыруны башлыйбыз һәм берничә матур сәламне зур Чиркли авылына юллыйбыз. Әлеге авылда гомер кичерүче милләттәшебез Сулейманова Зәкия Харисовна бүген матур туган көнен каршылый. Әлеге гүзәл гомер бәйрәме белән аны ихластан кызы Әнисә, кияве Ринат, оныклары Алия һәм Амир, кызы Алисә, кияве Усман, оныклары Умәр, Алсу һәм Азиз, улы Раил, килене Венера ихластан котлыйлар. Безнең яраткан әниебез хакында бик җылы сүзләр белән генә телгә алып сөйләп була. Гап-гади, киң һәм ачык күңелле кеше ул. Бер дә тик торырга өйрәнмәгән җан гел нидер эшләргә омтыла. Төп йортта яшәгәнгә анда бар да җыелыша. Туганнарны җылы итеп каршы алып озатып яши әниебез. Хатын-кыз булуына карамастан, иҗади җанлы әниебез матур итеп гармунда уйнап, күрекле тавышы белән җырларга да сөя. Кулыннан килмәгән эше дә юк әниебезнең. Бик тәмле итеп аш-сулар пешерә. Оныклары инде әбиләрен үлеп яраталар. Үзе дә әбиләре аларга гел тәмнушкалар алып, күңелләрен күрә. Кызганыч, бик иртә, бары 48 яшендә генә әтиебез үлеп китте. Әниебез ялгыз калып без 3 баласын һәм оныклары арасында бүген гомер кичерә. Бүтән җаны белән ул Аллаһ Тәгалә кушкан үтәп, тыйганыннан тыелып, динебезне куәтләп, намазларын калдырмыйча укып килә. Әниебез кайнана-кайнатасын да үз әти-әнисе кебек бик якын күреп карады. Аңа 2 дөнья бәхет сәгадәте насыплар кылсын иде Раббым. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылын булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап, безнең өчен бәхет син булгач. Изгелекнең саф үлгесе булып, син торасың әни тормышта. Әни диеп дәшәр кешең булгач, рәхмәтлебез шушы язмышка. Чәчләреңне әни шал басса да, күңелең көр, һаман яшь әле. Җаның тыныч, тәнең таза булсын, кайгы хәсрәт күрми яшә әле. Бу матур теләкләргә шулай ук Самара шәһәреннән, Чиркли, Бикмасиев авылларыннан кода-кодагылары, барча туганнары да кушылалар. Кадерле без, гел шатланып яшә, хәсрәт күрмә, тыныч булсын һәр чак күңелең, бәрәкәтле, матур тормыш сиңа, кояшларга тиңе гомернең. Балаларыңның һәр чак сезгә якты булсын иде йөзләре, саулык, сәламәтлек юлдаш булсын, көтсен матур гомер көзләре. Хөрмәтле Зәкия Харисовна, балаларыгыз һәм якыннарыгыз юллаган барча теләкләр дөньяга ашсын. Бәхетле булыгыз. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык
Яраткан апалары Сулейманова Зәкия Харисовнаны матур туган көне белән Самара шәһәреннән племянницасы Галия гаиләсе белән Марат, Али һәм Алия ихластан котлыйлар. Кадерле апам, син минем өчен бик якын һәм әнием шикелле кадерле кеше. Синең белән минем балачак хатирәләре бәйле. Ә инде балачак хатирәләре, алар кеше өчен иң якты һәм матурлардыр. Хәтерлисеңме? Миңа шоколад алып биреп, көлеп, битемнең буялганын күзәтеп утыра идем. Башкалары аның өчен хурласа, син шартлатып, рәхәтләнеп көлә идең бит. Син үзең дә бер зур шатлык сыман. Гармунда уйнаган мизгелләреңне дә искә алам. Сыздырып җибәреп биетә идең син безне. Апабыз дөрестән дә бик юмар, гадел, акыл иясе. Хатын-кызларга хас булган тәҗрибә һәм бар якты сыйфатлар гына синдә тупланган. Кадерле апам, без сине ихластан матур туган көнең белән котлыйбыз. Әле озак еллар шушылай аралашып, матур гомер кичерергә язсын иде. Апамның бүген бәйрәме, бу бик матур туган көн. Бар галәмгә рәхмәт әйтеп, теләк кабул иткән көн. Бездән теләк сиңа саулык, калганы бит бар инде. Сиздермичә әкрен генә матур картлыгың килде. Бел, кадерлем, сине мин нык яратып хөрмәт итәм. Бүген менә бәйрәмеңә таулардай теләк итәм. Әгәр сагыш баса калса, апам, шалтырат, киләм. Бүген бәйрәмең бизәргә матур җыр бүләк бирәм. Хөрмәтле Зәкия Харисовна, Самара шәһәреннән племянницагыз Галия гаиләсе белән юллаган теләкләргә без дә кушылабыз. Һәм алда әйтелгәнчә, махсус сезгә дип бүләккә җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Апаемның туган көне көтелеймән өчен күңелдән. Киләчәк дигән уйлары кабул булсын бүгеннән. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Кенә гөрләшеп, аш серләрен урталарга салып бергә серләшеп. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет шатлык куаныштан
adıştan Jırlap dursun küngeli Jırlap dursun küngeli Зәкия Харисовна хөрмәтенә безнең почтага Нефтегорск шәһәреннән тагын бер котлау хаты килде. Бу юлы бер туган абыйсы Камил Харисович, хатыны Әминә Рафатовна, уллары Усман һәм Үмәр гаиләләре белән иң җылы теләкләрен аңа җиткерәләр. Шулай барып чыкты ки, мин кияүгә үземнең сыйныфташым, якын дустымның абыена чыктым. Шушы көннән алып без дуслар гына түгел, чын мәгънәсендә кардәшләргә дә әйләндек. Зәкиябез безгә бик якын. Бар гаиләбез белән аны яратабыз. Көн саен ул шалтыратып хәлләр белә. Гомердә дә бәйрәмнәр белән кытламый калмый. Шуңа күрә без дә бүген аны аерым кытлауларыбызны җиткерергә булдык. Кадерлебез безнең. Октябрь айлары сиңа бик матур, хатын-кызлар өчен күркәм булган бәйрәм алып килделәр. Синең яшькә җиткәч адәм баласы әкренләп артына борылып карап, узган елларына, үткән юлларына бәя бирә ала. Синең үткән юлларың бик матур, аңа кир, тузан утыра алмаслык. Без якыннарың өчен син киң күңелле, ачык йөзле кардәш. Гел ярдәм итәр өчен вакыт та, мөмкинлек тә таба аласың. Серләребезне саклый ала торган сердәшебез дә син. Бу матур гомер бәйрәмендә сиңа, әлбәттә иң беренчедән, туган көннәр күп килүен телибез. Аның һәрберсе шатлыклар гына алып килсен. Юкка барга кәефләрең төшмичә, якыннарыңның янында булуын тыеп, матур гомер итеп, картлык көннәреңә барып җит. Туганыбыз бигрәк матур, туган көнен каршылый. Картайыла әкрен генә, дип күңелендә уйлый. Иртәрәк әле уйларга, картлык килү турында. Менә матур утырасың син лайыклы урында. Гомерләрнең әле бары матур вакыты җитә. Бу чакларда бар мәшәкать, борчулар артка китә. Кадерлебез, насыйп булсын 100 яшеңә җитәргә. Аны узып безне әле шатлыкларга көмергә. Хөрмәтле Зәкия Харисовна, якын кешеләрегезнең бар теләкләренә кушылып, алар сайлаган матур җырны бүләккә яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилеегыз котлы булсын. Кечкенәдән иркәләнеп, үстең уйнап син көлеп. Абый диеп килә идең, минем янга йөгереп. Әй сеңлем сеңелкәем, син тормышымның яме. Зур булсаң да минем өчен, һаман әни шул әле. Yıllar uzar kiler kөннәр, аралар ерак булыр. Дип курыкмасың энекәем, туганлык эзе калыр. Әй сеңлем сеңелкәем, син тормышымның яме. Зур булсаң да минем өчен, һаман әни шул әле. Әтиян итәр мия
Йөрәгеңдә тотынытма, авыр чакта абый булыр, артка борылып карама. Әй сеңлек сеңелкәем, син тормышымның яме, зур булсаң да минем өчен, һаман нәни шул әле. Әй сеңлек сеңелкәем, син тормышымның яме, зур булсаң да минем өчен, һаман нәни шул әле. Син булганга шатланамын, син бит минем сеңелем. Исән сау бул һәр вакытта, сиңа минем теләгем. Әй сеңлек сеңелкәем, син тормышымның яме, зур булсаң да минем өчен, һаман нәни шул әле. Әй сеңлек сеңелкәем, син тормышымның яме, зур булсаң да минем өчен, һаман нәни шул әле. Зур булсаң да минем өчен, һаман нәни